Есенбізге достар, сайт жасауымыздан devam etemiz. Bizge indi bugün hosting için төлейбіз, hem domen registrация жасаймыз доменға. Ең баштан бізге міне бұл хостингтағы балансыны тутыру керек. Шоның үшін ең баштан ненде сумма тутырға үшін енді шушы қарап дегер. Хостингқа бір айға бізге төлерге туры келе 100 сум. Енді домен бір елға тұрашақ 130 сум. 130 сум. Міне қазір бізге әгер бір ай хостинг алып, hem домен регистрация өткерсек, келе бұла бетінде 230 сум. Ләкин ең баштан міне бұл сумманы балансқа тутырғанша, кірткенше, міне бұл шушында қарап өтегіз әлі. Әгер сіз бұл сайтыңызны скидкаларға қараңыз. Әгер 2 айға тутырасыңыз келе екен балансыны, ол вақытта 5% скидка бола. Әгер 6 айға болса 10%, 12 айға болса 15%. Міне сразу бір елға тутырсаңыз өтені 1020 сум. 12-ге бөліп қараңызда, бір айға өтішкенін міне шушынан білесіз дейді. Көчәдір ішіңіне тутырға тиіш болған бетінде 100 сум бір айға хостингқа песәсіді один тарифына, hem домен регистрация жасар үшін 130 сум керек була. Шолай булгач, миңа керек була 230 сум акчаны. Менә мондагы картаданмы, Сбербанк онлайнданмы өзім сайлап алып, яки электрон акчалар аркылымы миңа тутырга туры килә балансны. Пополнить баланска басам. Hem шушының арасынан сайлап аламын. Мысалы үшін мен Яндекс деньги сайлап аламын. Яндекс деньгini сайлап алам да, менә монда уян бетінде 230 сумна. Hem пополнить баланска басып, мен көшіп кетем Яндекс деньги сайтына. Мен аны қазір эшләп тормыйм. Бәлки сіз сайлап алырсыз картаны, қазір көбігіз эшли белә. Мен аларны күзәтеп тормыйм. Перейти к оплату через Яндекс деньги деген кнопкаға басам да, көшіп, мен төләүне башкарам. Бу төләүне башкарганнан соң, хәзер без күз алдына китерәбез, что минем баланста 230 сум акча бар. Төләүләр бетергәннән соң мин хостинг дигән җиргә басам, кире үземнең личный кабинетка кереп, биллингка. Hem менә монда заказда SSD хостинг дигәнгә басып, менә шушы бит чыгада минем. Мин 7 көн бесплатно сайлап алып тордым бит инде. Мисалы өчен монда куям мин бер айны. Hem заказать дигәнгә басып, мин хостингка заказ бирәм. Hem 100 теңге акчаны инде түлим. Ул түләгәннән соң минем почтага хат киләчәк. Мин хостингка бір айга түләгәнем хакында. Кире веб-хост один сайтына кайтам. Хостингка түләдем. Хәзер мин домен дигән разделга керәм. Hem заказать домен дигән кнопкага басам. Менә монда домен заказ итәр өчен ең баштан үзегезнең доменыгызны әз генә уйлагыз. Сез үзегезгә портфолио кебек нәрсә, үзегезнең менә сайтыгызны үзегезнең эшегезгә генә багыш ясагыз, или ясасагыз, сез үзегезнең доменга исем-фамилияңызны
латынча куйсагыз да була. Мисал өчен, менә мин куям ди ramisbikineev.ru. Сез үзегез сайлыйсыз. Мин белеп торам, что минем мондай домен бар. Мин басам да, менә монда астка кызыл шрифтлар белән предупреждающий язу чыга. То, что мондай домен уже кемдәдер бар икәнен. Шуның өчен менә монда сез үзегезгә шушындай домен ошый икән, үзгәртә аласыз. Берәр харф истей аласыз. Рамис урынына мисал өчен. Менә монда мандыйсы куйсагыз, үзегезгә карыйсыз. Менә шуның өчен бит кай вакытта интернеттан сайтлар караган вакытта карыйбыз да ни өчен икән бу кеше доменын шулай дөрес язмады икән дибез. Ул бер дә юкка түгел. Домен занят булганга күрә, шушының өчен харфларны үзгәртергә туры килә. Ярар, сез үзегезгә кирәк доменны таптыгыз ди. Бәлки, мәсәлән, кемдәдер математика сызык мисал өчен үзегезнең шәһәр исемегезне язсагыз була. Менә шушы әйтеп регистрация үтәбез. Регистрация үткәннән соң акчагызны 130 сумны баланстан алганнан соң сезнең почтагызга хат килеп төшә. Анда инде бөтен сезнең доменга регистрация иткәнгә подтверждающий хат килеп төшәчәк. Менә без сезнең белән хостингка түләдек һәм доменны регистрация үткәрде булып чыга. Мин үткәрмим. Ни өчен дисәгез, минем үткән үземнең доменда да, үземнең хостингта да уннан артык доменым бар. Менә бүгенгә шушының белән тәмам. Менә бу хостинг белән доменны түләп, бүген күрсәтелгән видеода эшне башкарып чыгыгыз, ашыкмыйча гына. Сау булып торыгыз. Киләсе дәрестә без үзебезнең доменга WordPress-ны беркетәбез. Сау булыгыз.